кайнатма. Сен соңғы қараған киноң ненде болды? Хәтта шындай сұраудан башлайсың еме? Қарайсың сен кинолар? Қарайым әлбәттә. Шулай сұрағаш, истә түгел, истә қалмаяндай исемнәр фильмнарның. Болсын Шерлок Холмс. Шерлок Холмс киносын қарадыңсың ғой? Әйе. Қайсысын? Қайсы теге? Бенедикт Камбербэтч белән. О, Бенедикт Камбербэтчның. Мин яраткан актер. Име? Әйе. Әнесе белән яратасың сен. Кыяфәте специфик. Теге иратка карата мәхәббәт уяна ала микән Бенедикт Камбербэтчка? Ничек яратасың? Мин сен Киану Ривзны яратам. Киану Ривз минем өчен идеал, иратның матурлыгы шундый булганга күрә. Беренчедән миңа аның кыяфәте ошый. Аның кыяфәте миңа ошады. Икенчедән уйнавы. Шәп уйный. Хәтта мин аның белән тагын берничә фильм карадым. Шулай теге Marvel'дан оныттым исемен. Доктор Стрэндж. Доктор Стрэндж. Бөтен бүлекләрен карап чыктым. Шәп уйный. Ярар. Кызык куралы. Менә бириде Помнига баргансыңдыр бәлки. Булдымы андай походларың? Карал, әйе, бириде Помнига бардым, ядәш фильмына. Айса шунсысың усы булсын, яме? Әйе, барып кайттым. Миңа бик ошады. Хәтта беләсең, анда шул хәтле барысы да туры килде. Музыкасы, актерларның уйнавы. Дөресен генә әйткәндә, мин азакта еладым. Азакта гынамы? Азакта гына еладым. Катарсис моменты, теге Батулланың бала белән сөйләшкән мизгеле, анда музыка уйнап китә, шул мизгелдә минем дә танышларым, дусларым шул моментта елый башладым дип әйткәннәр. Мин инде кайсыдыр, менә беләсеңме, хат килде бит инде. Һәм әбисе утырып елый башлый бер мизгел. Әйе. Һәм онога килә дә, нигә әби елый? Ул миңа едәштә отты, ул көне бу елыячак ди. Ну и задание у тебя, дедушка, ди хәтерлим. Әйе, хәтерлим. Шул мизгелдән мин шуннан елый башлаган идем, хәтерлим. Һәм анда бит инде ул бит комедияда, минем күзләремнән яшьләр ага. Мин бер мизгел елыйм, икенче мизгелдә көләм, күз яшьләренә байтып көлгәндә агыл. Мен сен бик яхшы аңлыйм. Син андагы булган пасхалкаларны аңлап тотып алдыңмы? Пасхалка? Әйе. Менә режиссер Байбулат анда калдырган төрле урында пасхалкалар. Менә бер урында шундый пасхалканы, игътибар иттем. Кибеткә кергәндә газировкалар алалар бит инде алар. Һәм газировкаларны алалар да һәм итоговая цена. Мороженое, тундырма алганда. Тундырма. Әйе. Тундырма алганда 1552 сум дип. Әйе. Әйттеләр. Монда мин аңладым. Кичү отсылка дигәндәй. Аны әйткәннәр инде күптән түгел миңа, аны әтисе дә шулай язган икән, әсәрләрен язганда, ул соны тыккан булган әсәрләрендә. Монда инде Байбулат әтисенә ошарга тырышып микән, бәлки нәрсә шунда шулай истәгән булып чыга инде. Аннан соң берничә пасхалка бар янда, чөнки әйткәндә, аны күреп алырга, менә мисәл мин әтиләр белән барган идем, әтиләр күреп алмаганнар. Аларга сиргә туры килде. Моны телевизор карамаган, киноны карамаган кешеләргә бәлки спойлер да булыр, ләкин анда бер мизгел Усал дигән рэперның кичкенә генә үзек җырыннан үзек барлыкка килә компьютерда. Аны караган кеше генә күреп алырга мөмкин. Мин беләсезме, нишләп аңламадым, чөнки мин тыңламыйм. Усалны? Әйе, аның җырлары. Мин аны бик яратам, менә кеше буларак мин аны бик яратам. Хәтта күптән түгел генә мин анардан бейсболка алдым. Нинди сүз белән? Сүз белән түгел. Менә шушы сан белән. Әйе. Шуңа мин аңламадым менә бу пасхалканы. Димәк, ул аның рэплары, аның җырлары сиңа якын түгел. Просто мин тыңламыйм. Кеше музыкасын. Үзең генә тыңлыйсың? Юк инде, анардан түгел. Тыңлаганым да юк минем. Бәлки тыңлап карагач, кайбер җырлары миңа ачына да шар иде. Ачып караганым юк. Хәтта шулай дип әйтә алам. Хәзерге вакытта минем өчен Усал минем фанаты. Минем даны кепкасы бар, ирек сүзе белән. Һәм ул минем өчен көчле шагыйрь.
Аның менә текстларын укысаң, бәлки сен сәхнәдә күреп яратмаска мөмкинсең, ләкин аның иченнән дә текстларын укыйсың. Юк, мен аның образы бик ошый. Иә? Күзләре дә анык. Ут яна. Ну, демәк, ул бит сен образын күргәчтен сәхнәдә, демәк, ул бит җырлаган да тыңлагансың булып чыгамы? Или тыңламыйча узып китәсең син? О, образы шәп. Ну, бераз аны тыңлаганым бар, тыңлаганым бар, күргәнем дә бар, аралашканым да бар. Кеше буларак миңа ошый. Әлбәттә, әгәр дә мин аның җырларын тыңласам, сүзләрен тыңласам, бәлки ул миңа тагын да ныграк ошар иде, менә җырчы буларак, рэпер буларак, име? Ләкин әлегә тыңлаганым юк. Ну, сәхнәдән җырлаганда, рэп әйткәндә, кайбер сүзләрен мин дөресен генә әйткәндә аңлап бетермим. Ишетеп белмисең инде. Төп мәгънәсен аңлый алмыйм. Шунысы да бар. Булырга мөмкин иде. Барза сәлам, минем исмем Ләйдә, мин Казан кызы һәм Казанда яшәгәнгә күрә мин бик күп сәләтле билгеле шәхесләрне беләм, алар белән аралашам, шуңа күрә безнең бу подкастларга, Кайнатма подкастына шундый шәхесләрне чакырырга тырышабыз. Бүгенге кунагыбыз безнең Сәйдә, ул инде билгеле шәхес, сәләтле шәхес, һәм без Сәйдә белән бүген тыйнаклык темасына сөйләшеп алырга булдык. Нигә дип уйлыйсың син, менә бу теманы мин синең өчен сайладым? Син үзең әйттең, Сәйдә һәм тыйнаклык синонимнар дип. Чыннан да якын сүзләр дип. Синең образың, ул менә шундый сәхнәгә чыккачтын, син шундый тыйнак, ипле, тәртипле, менә татар кызы булырга тиеш булган образ ул синдә, һәм ул әлбәттә тыйнак татар кызы. Дөресме? Дөрес укыганмынмы синең образыңны? Нәкъ шулай. Дөрес укыдың. Менә ничек син аны сайладың? Ул образны, яки бәлки үзе чыккандыр ул. Кашан барлыкка килде, ул син кашан аңладың? Чыннан да мин шундый дөрес татар кызы образы белән сәхнәгә чыгарга тиешмен дигән. Мен калса, аның нигезе гаиләдә салына, гаиләдә, чөнки минем әтием ул имам кеше. Һәм инде монда мин бик зур рәхмәт әйтәсем килә минем әти-әниемә. Чөнки менә алар миңа шундый татар кызына хас булган сыйфатларны бирделәр. Һәм инде ул миңа күчте. Кичкенәдән үк миңа барыбер әйтеп барганнар, Сәйдә, менә татар кызы ул шундый булырга тиеш. Ике тылым, ул озын күлмәкләр. Минем хәтта гардеробымда да гел озын күлмәкләр, барысы да ябык, ачык түгел. Вот, шуңа күрә монда әти-әниемә рәхмәт. Бу образ шуннан туган инде, гаиләдән килеп чыккан. Аннан бит инде минем репертуарда мин 5 яшьтән җырлый башладым, һәм инде минем репертуарда башланды мөнәҗәтләрдән, бәйтләрдән. Ул инде, кем аңламый, русча әйтмәшли, исламский песнопение. Һәм инде аннарысына мин күчә башладым татар халык җырларына. Минем дәваниемдә 2 як дәваним бик яхшы татар халык җырларын, мөнәҗәтләрне башкарганнар. Һәм инде мин менә әнием ягыннан дәванимне ишетеп үстем. Һәм инде әти ягыннан мин дәваним кысанычка каршы ул вафат. Ул бик яхшы, ул татар теле һәм әдәбият укытучысы иде. Бик яхшы шигырьләр сөйли иде сәхнәгә басып. Ике дәванимнән сәләт күчте. Әти минем әйткәнемчә имам, хәзер ул укытучы. Әнием акушерка. Алар да бик батыр җырлыйлар. Геннан килгән инде синең тавышың. Миңа калса ие.
5 яшьтән бирле сәхнәгә чыгасың. Сәхнәдән курку дигән әйбер бар име синең? 5 яшьтә аның турында уйламыйсың. Курку хисе юк иде. Хәтта дулкынлану хисе дә юк иде. Әйткәннәр икән чыгарга, син чыгасың да җырлыйсың. Минем үземнең теләгем бар иде. Мин бит инде заставлять итеп түгел, әти-әнием сәләтемне күреп, менә Сәйдә ярата мәсәлән урындыкка басып, кешеләр алдында җырларга. Күреп алдылар да менә шушы сәләтемне һәм инде мине бирделәр вокал бүлегенә. Шуңа күрә кичкенәдән үк минем шундый үземнең теләгем бар иде сәхнәдә чыгыш ясарга. Шулай дип. Тыйнаклык бит кайсы вакытта комачауларга да мөмкин. Мәсәлән, конкурсларда катнашканда сиңа ничектер аерылып торырга кирәк, кайсыдыр мизгелдә нәрсәдер әйтергә кирәк булырга мөмкин. Ул сәхнә артында булырга. Син сәхнә артында тыйнакмы яки менә сәхнәдә генә шундый образын сайлап алып, сәхнә артында син инде кырыс булырга мөмкинсең, нәрсәдер әйтергә дә мөмкинсең. Андай син турында буламы? Кара, кичкенә булган чакта син тыйнаклык турында уйламыйсың. 5 яшьтә нинди тыйнаклык инде. Барыбер шаян шук. Әйе. Нарсын инде үсә баргач, кадәр бәлки 14 яшендә юк, монда алай әйтергә ярамый. Үзеңне инде бераз кулда тотырга тырышасың. Тоясың инде әзрәк кенә, Әйе. Миңа калса мин үзем шундый, тормышта да тыйнак. Хәзер образдан бераз миңа калса чыгарга кирәк вакыт. Чыгарга кирәк, чөнки сүзеңне әйтә белмәсәң, син нинди шәхес буласың? Мәсәлән, без ала булсак, Бритни Спирсны син беләсеңдер инде аныймы? Беләм. Аның беренче җырлары ул тыйнак, кыз, шундый дөрес, имештер инде ул өчен барлыкта була торган шундый матур, әйбәт кыз ролен уйнаган. Ана соң инде ул рольдән чыгарга тырышып, шестлар куеп, стриптизлар биеп, клиплар төшергәне бар аның. Аннан соң сәхнәдә инде шундый төрле биюләр белән аның бер моменты бар, бер җыры I'm not a girl, not yet a woman дибеме, онда әйтә. Һәм шуннан соң үзгәрә башлый, образын үзгәртә башлый. Мәсәлән, аңа бөтен шәйтәләр инде синең күлмәкләрең ачык, син нинди бирәсең балаларга үрнәк дибеме, орышалар яңа. Һәм ул сәхнәгә чыгып, костюмнан, ябык костюмнан чыга да, бер җырның бер эшен җырлагачтын, ул костюмны сала да, и шәп-шәрә костюмнан кала. Шундый комбинезон, ләкин тән төсендә. Һәм шуннан соң инде аның китә диләр инде образын катырак үзгәртеп бару. Син менә үзең ничек уйлыйсың, менә сиңа ничек чыгып булачак менә бу образдан? Кыскарак татар күлмәген киеп чыгарга, иркә вариантында ниндидер костюмнар киеп чыгу, ничек булырга мөмкин ул синеңчә? Миңа калса анда киемдә генә хикмәт түгел. Киемне үзгәртеп була да, ләкин шуны истә тотырга кирәк. Мин Бритни Спирс түгел һәм Америкада яшәмәгән кыз. Мин Татарстанда тудым һәм инде барыбер тыйнаклыктан ничәдер процент калдырга кирәк дип уйлыйм. Миңа калса ярый репертуарны бераз үзгәртергә. Башка тематикаларга җырлый башларга. Менә хәзер минем күбрәк ярату тематикасы, любовная лирика дип әйтәбез инде без аны. Бәлки яңа битлар истәргә, яңа саундта җырлый башларга, да күбрәк инде аранжировщиктан күбесе тора. Вот, шуңа күрә миңа калса репертуарны үзгәртергә ярый, нигез барыбер ул татар халык җырлары, шул бәйт мәнәҗетләр булырга тиеш. Аны ул инде минем базис основа. Репертуарда. Алардан мин тайп булмыйм бер кайчанда. Үрнәк итеп куйсак, мәсәлән, Илгиз Шәйхразиевны. Илгиз Шәйхразиев бер сәхнәгә чыга түбәтәй киеп, икенче сәхнәгә чыга ачык күкрәк белән, мәсәлән, андый вариантны күптән түгел күргәнем. Һәм ул аның өчен шундый органик. Ул андый да була ала, мондый да була ала. Ләкин ул ират. Иратларга бу ярый кебек тоела. Кызларга ярыймы бу? Мин үземә рөхсәт итмәс идем алай чыгарга. Кызларга. Анда ират. Монда кызлар. Миңа калса юк. Мин алай чыкмас идем.
Менә эстрадада булган кызларны күрәсең бит, алар шуннан да төрле костюмнар кие, пайеткалы, нидер кыска күлмәктән фәлән. Син ара карап, о, бу инде кринж дип уйлыйсыңмы? Кринж нәрсә ул? Бу яшьләр сүзе иде. Мин синең белән бер телдә сөйләшәсе килгән. Син белмисең. Мин белеп бетермим бу. Терминологияны. Ну, әзрәк кенә сәер, хас, безгә хас булмаган әйбер дип инде. Ну, беләсеңме, мин менә мондый картиналарны күргәч, мин әйтәм, ну, бу как все инде. Җыр белән булдыра алмасаң, шундый кыска юбка белән булдыра тырышасың. Әйе. Миңа калса барыбер мин үзем дә эзләүдәдерсең генә әйткәндә, үземә бераз бүтән образ эзлисе килә. Шундый тыйнак та булсын, бүтән дә булсын. Миңа калса бераз креатив җитеп бетми кешеләргә шуңа күрә алар пайеткалар белән, нәрсәләр белән чыгалар инде кыска күлмәктә. Белмим инде. Миңа калса шунда хикмәт. Менә без бит инде сине без сөйләшәбез хәзер. Синең эшең турында, име, синең сәхнәгә чыгуларың турында. Менә бөтенләй тыйнаклык термин алсак, име? Син ничек аңлыйсың? Кайсы урында ул урынлы, кайсы урында ул тыйнаклыкны югалтып, мәсәлән, эшләргә кирәк. Бар бит шунда син барасың транспорттан индидер, име? Син аягыңа басып баралар. Син шундый тыйнак ки, әйтмисең дә. Алай була аламы син кайчанда булса да кычкырып кимгәдер әйткәнең бар име? Менә андый мисал бармы? Кешеләр аптырасыннар әле сәйдә. Поликлиникада толашала икән дип. Кычкырып кемгәдер әйткәнем юк, дөресен генә әйткәндә. Әгәр дә без транспортны алсак, ну, аягыма басса һәм ул авыртса, әлбәттә син анда кычкырасың, чөнки син кычкырасың, чөнки син авырта. Шуңа кычкырасың. Булай, Аллага шөкер, аягыма басканнарым да юк. Миңа калса, тыйнаклыкны төрле хәлдә, төрлечә кулланырга кирәк. Белмим, синең белән сөйләшкәндә нишләптер тыйнак буласы килми. Мин дә сине чакырганда курккан имитем хәзер сәйдә утырачак, дөрес татар кызы булып, мин монда аякларны күтәреп утырам. Аннан соң әзрәк кенә мин тыйнаклыкның тәхәрифесе дә юк. Бер мизгелдә шуннан да мин беләм инде урыны белән. Урын мәчеттә мисән тыйнак булырга кирәк. Шуннан да әлбәттә. Мәсәлән, ашта утырганда миндә түземлегенә ашта тыйнак. Кешесенә карап. Урынына карап бит әле, кешесенә дә карап, урынына да карап. Холыклары төрле. Ләкин бит күрәсеңме, минем холкым әзрәк кенә сиңа тыйнаклыктан чыгарга ярдәм итә булып чыга. Ну, янсы шулай. Ну, мин сиңа карыйм да, шуннан гына әйтәм, мин сыкланам син кебек кешеләргә. Менә үз сүзле, фикереңне әйтә белгән кешегә син ошаган һәм инде мин шундый кешеләргә сыкланам була. Афәрин дип әйтәсе генә кала. Мәктәптә укыганда мин андый булмаган идем. Мин бик тыйнагым. Нидә кайгырадыр. Мин кеше белән сөйләшә алмый торган дәрәҗәгә җитәдер. Шуңа да күп комплекслар бар һәм миңа мәктәптә әйтәләр, ни рыба, ни мясо. Үзеңнең фикерең юк синең дип. Бу компания булай дип әйтсә, мин аларга белән бергә ешвайшлык дип әйтәм. Икенче компания икенче төр әйтсә, киресен әйтергә мөмкин. Мин алар белән ризалашып, аларга белән дә дип йөрергә мөмкин идем. Аннан соң менә шуның читтер ул сынды характерым минем университетта укый башлаганда һәм әни мине беренче тапкыр таныш булмаган кеше белән сөйләшеп торганны күргәчтен, син сөйләшә аласыңмы ни дип әйткән, яни башынасыңмы? Аны менә ул мин социализация үтә алмам дип курыккан вакытлары бар. Чөнки безнең Айсуда, мин дә, апам инде Айсу, без гаиләдә шулай куркак, әни дә итәккә ябышып торасыз да, итектен китмей торган булганбыз без. Яни я итек астына бөтенләй качырга әзер булганбыз. Менә кеше килгәндә һәм кеше белән Айсуда сөйләшә алмаган, мин дә сөйләшә алмаган. Нәрсәдән килгәндер ул белмим. Безнең гаиләдәге кунак иде, чөнки менә билгеле шәхесләр киләләр безгә. Ләкин менә шундый курку көче, шундый көчле иде безнең. Ул әйтәм бит, үсә бирә, ничектер үзгәргә мөмкин. Синдә дә бәлки син сидән сыкланасың дип. Бит үз фикереңне җиткерә белмәсәң, үзең кадгый фикереңне. Ул әлбәттә уңайсыз, әлбәттә критика булачак. Син нигә ала уйлыйсың, нигә шулай әйтәсең? Ләкин ансыз син үзеңне булдыра алмыйсың, үзеңне менә мин ул шундый дип әйтергә авыр.
Аңлайсыңмы? Бик яхшы аңлыйм. Менә бер заман быел булды. Үземнең фикеремне әйттем мин социаль челтәрләрдә. Нәрсә турында иде ул? Fashion iftar турында. О, Fashion iftar турында мин fashion iftarга бардым да, әнием белән бергә һәм инде төз алмадым, үземнең фикеремне постка язып чыктым. Анда шундай 4 замечание булды. Һәм инде анарсын билгеле кешеләр шуны күп чыккач, икенче көнгә миңа шалтыраталар. Бизнес онлайн шалтырата, миннән интервью ала. Башка кешеләр мәдәни җыймган, башка социаль челтәрләр, платформалар, порталлар шалтырата һәм миннән интервью ала. Без анарсын шул пост астында яздылар билгеле шәхесләр, җырчылар, в поддержку. Әйе, бу шуннан да шулай. Әйе, менә бу әйбер ул бит инде ничә ел дәврендә бара һәм шуннан да бернинди үзгәрешләр көтмиләр, бернинди үзгәрешләр юк. Мәсәлән, шул татар телендә сөйләшүеме, fashion iftar гел урыс телендә алып барыла. Һәм инде мин язып чыктым, нигә 50-50 шул татар урыс. Булсын 50-50, ансы да җитер. Логик буенча, мантык буенча. Аның өчен 2 ведущий куярга кирәк, 2 алып баручы. Ну ярый. Чөнки fashion iftarда бит катнашалар башка төбәкләрдән, башка илләрдән. Анда мәсәлән Ингушетия килдеме, алар үз телендә сөйләшәләр. Кавказдан килделәрме, анда үз телендә сөйләшәләр. Һәм инде син шуңа карыйсың һәм безнең урыс телендә алып барыла карыйсың һәм бераз гына ни Күңел китә. Күңел китә, әйе. Мин беләсем, менә ул чараларны, менә шундый фикерем бар минем. Мин аны яратмыйм 2 телдә алып баруны. Нәрсәгә? Чөнки мин 2 телендә аңлыйм һәм мин җүләр кебек бер үк мәгълүматны 2 тапкыр тыңлап утырам. Нәрсә кирәк ул миңа? Миңа улай кирәк түгел. Димәк, андый чараларны мин нидә таба алам моннан чыгыш име? Бары тик татар телендә генә алып барылырга тиеш. Һәм кем аңламый икән, аларның сурды перевод кулакларында булырга тиеш. Менә. Шундый вариант күрәм мин. Бу бит чыгымнар. Әлбәттә, 2 алып барышыга чыгымнар. 2 алып барышыга да чыгым булырга мөмкин. Бу чыгымны аласың да, бүтән кешенең наушнигы бар. Мәсәлән, ниндидер платформага кирип, ул шул мизгелдә сурды переводны тыңлый ала. Дип сурды перевод булмый бит, ничек була? Дубляж булсын, дубляж сүз булсын. Менә, ничек эшләмиләр? Мин гел аптырыйм. Мен бит татар халкы 2 телендә аңлый, гелне кая барсаң да җүләр кеп утырам. Мин аңгыратып бит, мин беренче әйткәннән үк аңладым. Миңа кирәк мин мәгълүматны тагын икенче телдә кабатлау. Бездә ул шай яратылган, транспортта да барганда 3 телне дә әйтәләр, имә син 3 тапкыр бер гайберне тыңлыйсың, әйтәм, бош каткан инде. Анда аңлыйм мин, анда алай булырга мөмкин. Ләкин ниндидер чараларда гел татарча булырга тиеш булган чараларда мин үзем алып барам. Мин тәрҗемә итмәскә тырышам. Чөнки әйтәсең икән урыс телендә икенче мәгълүмат булырга тиеш. Аңлыйсыңмы? Без алып барганда татарча син берсе әйттең һәм кабатламыйсың шул фикерне, әйтәсең инде урыс телендә икенче мәгълүматны. Алай булса кызыграк, яхшы. Мәсәлән, миңа ошый моң аккаунты ошай алып баралар да, мин әйткәнчә. Аларның татар телендә бер мәгълүмат, урыс телендә икенче мәгълүмат. Сиңа кирәк икән, кызык икән сиңа нәрсә татарча язылган? Өйрән татарча. Аны татар телен өйрәнергә булып чыга инде. Мәгънәсе юк. Чөнки сиңа тәрҗемә итеп тора туктаусыз. Дөрес фикерлисең. Анасын Мин риза синең белән. Анасын мин берничә җыелышта булдым. Минниханов белән име, безнең рәис белән. Ул сөйләгәндә менә шулай сөйләшә. 50% аның урыс телендә, 50% татар телендә һәм ул аны тәрҗемә итеп тормый. Һәм шуңа күрә дә бит инде хәзерге вакыттагы депутатлар барысы да күбесе диярлек татар телен өйрәнергә тырышалар. Чөнки син утырасың, бер мизгел ярты зал көлә башлый, син көлмисең. Әнәсеннән көләләр. Кызык бит ул. Ул бөтен юморын, ниндидер кызык әйберләрне Рөстәм Нургалиевич ул татарча әйтергә тырыша. Әйе. Беләм. Шуңа күрә менә андый моментта булыр мөмкин. Аңладым. Тагын нинди эш претензия булды синең үтеге ифтарга? Так, претензия, так. Беренчесе шул, икенчесе, намаз вакыты җитте һәм намаз вакытында нишләптер һаман шул показ мод бара иде. Кешеләр инде намаз укырга җыеналар, а монда показ мод. Диссонанс. Диссонанс. Анарсын тавыш җиһазларына да претензия булды. Вокалист буларак, җырчы буларак. Һәм дүртенчесе VIP һәм VIP булмаган кешеләргә бүлү. VIPлар өстә утырдылар,
менә гади халык аста. Аларның башка ашамлыклар, бездә башка ризыклар. Син випка эләккән булсаң, алай сөйләмәссең. Юкмы? Сине випка алмаганнар булып чыгамы соң? Ничек булып чыктың? Син бит ниченнән да Син беренче моны әйтмисең. Нишләптер шулай уйлыйлар? Юк, мин төрттереп кенә әйтү генә бу мин чын күлдән аңлыйм. Син аны барыбер анда булсаң да барыбер син аны язырга мөмкин булгансың. Әлбәттә. Әйе. Ну кеше әйткән исәнме? Випта булган булсаң, син бу әйтеп бирмәссең дибеме? Ну кеше әйтүен әйтер. Ярый. Әйтсеннәр. Ну кем белгән? Аны тикшереп булмый инде хәзер. Тикшереп булмый. Уйлаганнар инде, ой, Саидны вип итеп алырга кирәк булган икән дип теге шараны оештыручыларда. Мин үзем яратмыйм андый җирләргә йөрергә, мин чакыралар блогер буларак. Әйдәгез, килегез, бушка күрсәтәсез, сөйләрсез үзеңнең аудиториягызга дип. Мин йөрмәскә тырышам. Минем икенче фикер йөртүем, чөнки миңа, мәсәлән, татар кызының киеме ул үзгә. Миңа андагы булган киемнәр ошамаячак та миңа киенмәячәкмен дә. Шуңа күрә мин аны битем үземнең аудиторияга менә моны күрсәтеп бирәсем килми. Чөнки әлбәттә, кешегә ошый икән, ул аны кия ала, киеп йөри ала. Ләкин менә миннән чыкмаячак ул андай бер, менә шулай дип киенеп йөреп була икән дигән. Чөнки миңа менә бу мода, яңа тренд ошап бетми. Татар кызлары ул барыбер ничек беләсеңме? Ул япкыч булырга мөмкин. Шуннан да ике тулымлы, озын күлмәк ул, ләкин ул барыбер талисы сиздә торган күлмәк. Менә шундый киемнәр миңа әлбәттә күпкә ошый. Монда ниндидер озын күлмәк, кисеннәр, киескән шундый теге алпамша киемнәрне кисен кеше. Миңа куш түгел, ләкин үзем кимәячәкмен һәм аны кешегә транслировать. Анарсын бит инде ел саен монда дресс-код бар. Быел дресс-код, әйе, быел ак төстә иде. Анарсын мин менә шул постны язып чыккач, аның төп организаторлар, төп оештыручылар миңа җавапны кайтардылар. Значит, комментарий калдырдылармы пост астына? Юк, видео җавап башка порталларга. Ну, значит, төп оештыручы әйтте. Я принимаю ее слова как испытание. Анарсын икенче оештыручы әйтә. Ну, без менә икенче елны тырышырбыз дресс-кодка кертергә милли бизәкләр. Менә мәсәлән, барысы да калфакта килсенме, яки милли күлмәктә килсенме, менә шундый дресс-код булачак киләсе елга. Мин әйтәм, ура, минем сездә үтеп керде. Пешән базарында бит йөрергә тырышалар инде кызлар. Әйе, мотор. Мотор, әйе. Мин көндә киерим. Минемчә менә шундый зур проблема ул, димәк, хатын-кыз киеме, милли киеме. Аны кертү бик авыр. Менә син бүген киеп килгәнсең мотор кызыл носки киеме. Безнең аудиодан тыңлый бер өлеш кешеме, алар синең носки киеңне күрми. Ләкин ышанып калдыгыз, дуслар, Сейдәнең аягында хәзер бик мотор татар милли орнаментлары белән носки киеп килгән. Менә ул элементны бит син аяк кием киюгә юкка чыга ул, име? Тагын нинди элемент өстәп була. Һәм күп очракта дизайнерлар түгел, стилистлар алка киергә кушалар, ниндидер брош. Ул гына җитми бит. Мин ул брошны үземдә кия алам. Миңа кирәк менә ничектер менә бу киемемә ике джинсы киеп, джинсы күлмәк кигәчтен нәрсә өстәп була? Милли әйбер булсын өчен. Мәсәлән, ниндидер жилет булырга мөмкин ул. Ниндидер яулыкта, камзол, әйе. Калфак. Калфакны да бит күп кеше белсә, мин бер танышларым әйттеләр. Калфак ул менә андый булмаган бит инде, без киеп биргән калфаклар. Ну, әйе. Төбәтә исемле. Әйе. Ну, син чәчләрең кыска, ике тулым. Ике тулым дигәннән. Син беләсеңме аны каян чыккан? Ике тулым өйләнгән хатын-кыз гына ике тулымга чәчен айырып йөри ала икән дигән әйберне беләм мин. Теге ул инде туйдан соң чәчләрен айырганнар да, менә шулай дип ике тулымлы кызлар бар, хатын-кызлар, диме? Бер тулым булганда син үзеңнең кыз икәнен күрсәтеп йөрисең дигән. Әйе, анысын беләм. Ләкин син барбер ике тулым. Ләкин мин барбер ике, ну бу инде минем образ. Мин бит инде Голос есть проектында да шу ике тулым белән чыктым. Ике тулым, анарсын беләсеңме, синең образга ярый шулны шарф өстәргә. Татар милли бизәкле хәзер бик матур шелковый, хлопковый шарфлар ясыйлар һәм шул хәтле миңа ошый. Шарф һәм яулык. Һәм инде мин читек киеп чыктым.
Минем дә шундый джинсовый ним бар иде. Сен хәтерлисеңме, ничек мин чыктым голос дети проектында? Караганың бармы? Хәтерлим, анда яулык булган басыймы? Ну, менә шул өстендә яулык иде. Милли бизәк белән. Аннан соң шул джинсы, читек. Ике тылым. Шулай чыктым мин. Татар яшь кызы шулай киенеп йөри ала. Ләкин кара яулык ярабәясе яулыкның кесегә берми. Ләкин читекнең бит кесегә бере. 15 мең. Менә башланып китә ул. Тышкыш мәйтәм. Аны аласың кисә дә ала башласаң, аны бит бер мен берне алам икән име? Мин аны 1-2 кидем дә, аны инде кирие уңайсыз миңа. Чөнки без син дә шундый. Син гел үзгәртеп торырга тиешсең образыңны яңа. Сиңа бер читек белән генә син бер кая ерак китә алмыйсың. Димәк, сиңа һәрбер күлмәк астында икенче читек булырга тиеш. Димәк, миңа эшне алыштырырга кирәк. Иҗат кешесенә акча эшләү авыррак име? Ну, авыррак, ну, авыр. Ну, безнең профессия таләп итә бик күп чыгымнар. Ул шул җыр яздырма, аранжировка, аннан соң сведение, белмим ничек татарча булса, җыюмы, мастеринг. Әле ярый, бу менә җырны яздырдык. Аннан соң ротациялар китә. Төрле радиоларга, төрле телевидениеларга. Монда бер чыгым, монда икенче бәя һәм бәяләр шул хәтле арта, елдан ел артып бара, кызганычка каршы. Аннан соң артист өчен, бигрәк тә кыз өчен. Шуны әйткәнне көтеп торадыр. Күлмәкләр кирәк, матур туфлилар кирәк. Маникюр, макияж. Аллага шөкер, мин маникюр ясамыйм, шул япон маникюрын ясасам яхшы. Миңа җитә. Чәч, мейкап, аны мин башка кешедән ясатам. Мәсәлән, концерт көнне мин ясатам мейкап һәм прическа. Һәм инде менә шул бергә ул миңа 4500-гә чыга. Минем апам Айсылу алып барачы булган бер вакыт сәхнәгә чыгып, һәм аның гел янында инде егет алып барчы тора, ул алып бара инде, ул егет белән. Егетләргә нәрсә чәчен юа да име? Костюм кие, сәхнәгә чыга. Айсуга сәгать ярым алдан каядыр барып чәчен ясатырга кирәк, бизенергә кирәк. Бәяне куялар. Егетләргә күбрәк түлиләр, кызларга әзрәк. Синең чыгымнарың күбрәк. Нәкъ шулай. Аны күп кеше белеп бетерми, шундый моментлар бар икән. Шуңа күрә кайбер кеше әйтергә мөмкин, нигә сезнең концертларыгызның бәясе шундый дибиме? Син кайтаралармы түләүле концертлар эшләгәндә? Миңа алай әйткәннәрем юк, но минем дөресен генә әйткәндә шундый зур сольный концертлар да әлегә юк иде. Ну, якын арада без тырышырбыз эшләргә. Бәлки Чулпан мәдәният үзәгендә, но әлегә андый концертлар булмады. Син нинди бәя куясың киләсең үзең концертыңа? Нинди бәягә китерәсең килә аудиторияны? Ничә сумнан, мәсәлән? Ничә сумнан башлар идем? Ну, мин монда. Чулпан мәдәният үзәгендә анда ничә кеше? 300-400 кеше. 400-дән артык кеше. Ну, монда иң мөһиме залны тутырырга. Миңа калса. Ту залда җырлау миңа калса күпкә рәхәтрәк. Мин тутыра алачакмын дип фикердә калам. Шулай булсын. Мин шулай булсын. Мин бәлки 700-800-дән куяр идем. Һәм беренче рәтләр 2000 мәсәлән. 2000. Әзме? Юк, мин белмим бит. Бәлки әздер, мин белмим. Юк, булсын 2000-дән. Менә без күптән түгел Илнар белән сөйләшкәнек, Фатих белән. Алар да концерт әзерләргә торалар, һәм аларның да менә аларныкы филармониягә әзерләнәләр алар. Ну, анда башка зала, башка чыгымнар. Башка чыгымнар. Анда бит инде аренда, аннан соң шул җиһазлар, менә шул оборудование световое, звуковое дигәндәй. Анда команда, анда техника белән эшләүче кешеләр дә бик күп бит әле янында. Кеше бит сине генә күрә, сәхнәгә чыга сәйдә, җырлый да, менә шул 2000 түлим дип уйлыйлар. Аңлыйсыңмы? Синең кесәңә кирип китә дип санарга мөмкиннәр. Аңламаган, белмәгән кешеләр. Ну, кызганычка каршы, кеше бит күрә җырчыны гына. Бәлки, мин мәсәлән, тере аккомпанементка җырлыйсы килә. Бәлки, оркестрны чакырып, симфонический. Бәлки, төркемне чакырып, анда барабаннар белән
Шундый әйберләр белән. Шундый. Әйе, менә монысы кызыграк булыр иде. Чөнки хәзер тавыш бар, ул кыйммәтлерәк. Концертта чыннан да тер тавыш ишетәсе килә Һәм инде. инде концертның дәрәҗәсен дә күтәрә. Иркем кара күзләреңне тагын бер күрсәм иде, сине дә бәгърем минем кебек өзелеп сөйсәң иде. Бәгърем диярмен сүрелмәс булсаң гына, өзелеп сөярмен үземә булсаң гына. Бәгърем диярмен сүрелмәс булсаң гына, өзелеп сөярмен үземә булсаң гына. Синең кем продюсерың? Һәм менә бармы ул синең кем сине этәргеч ясый, бәлки син үзеңдер, һәм нинди ысуллар белән этәрәсез сез үзегезнең музыкагызны? Ого. Сразу шундый сорау. Мин белмим, беләсеңме син, мин бит студиям бар. Иҗади студиям. Син ашкан мин хәтерләмәйем. Әйе, июньдә ачкан идем. Хәтта анда 2 иҗади кичәм дә узды. Аллага шөкер, менә Аллаһ Тәгалә теләгән кешене күрә. Һәм минем бөтен теләгән әйберләрем чынга аша. Һәм инде безгә иң элек студия гына кирәк иде, студия звукозаписи. Һәм безгә студиядан да күбрәк бирделәр. Ул кешеләр мине үзе тапты. Мин аларны эзләп йөрмим, менә бирегез инде менә бу аранжировкаларга, бу альбомга акча дип. Мин аларны эзләп йөрмим. Мин мәсәлән, мине еш чакыралар концертларга, һәм шушы концертлардан мин әзмәс расходларымны, чыгымнарымны каплыйм. Шундый кеше килеп чыкты, ул менә Син силәргә куркасың кебек. Тегез сүзләрне эзләп кенә. Юк, мин аноним калдырыйм. Әлегә аноним калдырасы килә. Ну, ул кеше безнең мәдәниятыбызны, татар мәдәниятыбызны популярлаштырасы килә. Һәм миндә ул күрә шундый шәхесне, кем мәдәниятны алга күтәрә ала, алып бара ала. Шуңа бик зур рәхмәт аларга. Бу акчалар ярдәм булып чыкты инде һәм студия. Әйе. Саунд продюсер минем Искәндәр абый, Мустафин. Анарсын инде әйтик администратор минем әтием. Димәк, ул сезгә шалтыратканда безгә сөйдә чыксын әле сәхнәгә дип аңа эләгә без инде. Әйе, әтием эләгәләр. Дөрес. Менә кем соң промоушн белән шөгыльләнә? Кем менә чыннан да ротациягә биреп йөри синең җырларыңны, аны белән сөйер? Әтием шөгыльләнә. Әтием шөгыльләнә. Менә күптән түгел көннә республика көнендә минем альбом чыкты татар халык җырларыннан. Суйлап дип исемләнгән. Без аны чыгардык һәм шундый резонанс булды, чөнки икенче көнгә ул Рәсәй чартына эләкте Бентлиндка. Хәтта мин бөтен популяр Рәсәй җырчылар арасына килеп керде минем альбом татар халык җырларыннан торган. Бер көне 5нче нигә мендек урынга, 5нче урынга мендек. Һәм инде шул чартта без бер атна тордык. Бер атна татар халык җырлары чартта торды. Безнең өчен дә бу бик шундый яңалык. Сез чыгарганда син аны менә минем вакыт җиткәндер альбом чыгарга, альбом чыгарамы? Шулай чыкты, что шулай чыгамы ул синең? Яки ничек вакыт җиткән, без бит альбомны барыбер бер ел әзерләдек. Бер елны нәрсә без аны әзерләдек. Нәрсә өмет итеп чыгарасың син альбомны? Менә без чартларга да эләгү сиңа аптыратса, шул өметтә чыгарга кирәк дип уйлыйм бит инде менә. Эшлисең инде берне максимально зур аудиторияны ишетергә тиеш дигән теләк бардыр инде ишетәсәк кенә. Ну, әлбәттә бар. Ну, барыбер син бит аны көтмисең шундый реакцияны. Барыбер син көтмисең. Анарсын син шундый хәбәр салгач, ого, менә бит безнең татар халык җырлары да Рәсәй чартында була ала. Татар халык җырлары
аркасында ләккәме ул яки Сәйдә җырлаганга күрә ләккәме? Ничек уйлыйсың? Или Икесе бергә туры килде. Миңа калса. Менә бит. Мин бик шат. Чыннан да менә Рәсәй чартларына ләккәне, чөнки чыннан да мин инде татар дигән сүзне ишетсәм, татар җанлылыгына күрә, мин инде әлбәттә сөенәм. Һәм Бу альбомның максаты ул акча өчен түгел. Акча өчен эшләнгән проект түгел ул. Ул менә киләчәк буыннарга материал калсын өчен. Чөнки хәзер син поисковикта җыясың берәр татар халык җырын, аның җырчылары да әз. Яки бөтенләй юк. Беләсеңме, ул бардыр, булырга мөмкин, ләкин алар аны беренчедән сала белмиләр интернетка. Икенчедән дөрес итеп теглар куя белмиләр. Син изләгәндә ул я Ж хәрефен Ж дип язган булырга мөмкин име, Ә хәрефен Ә дип исем таба алмыйсың, утырасың да анда нәрсәдер табырга кирәк булса, яқсына инде. Мин бу проблема монда күтәреп чыгасы килә минем геле. Чөнки чыннан да татар әйбернен табырга авыр интернетта. Авыр. Һәм инде тан шундый мөһим әйбер, менә шу 10 җырга без 10 клип төшердек. Һәм Шундый гади генә табигатьтә 10 клип төшердек. Ни өчен? Мин хәзер шу 10 клипны YouTube каналыма нитәм. Салам, YouTube каналыма салам. Һәм инде анда бөтен җырлар инде салынып бетте. Һәм менә шу клипларны мин тагын телеканалларга бирдем. Һәм шунысы яхшы, кайбер телеканаллар булай гына алалар минем клипларны, чөнки анда контент башка, чөнки анда контент шул татар халык җырлары, мәдәният һәм башкалар. Шуңа күрә алар кайберләре акча сорамыйлар да. Менә карале, чыннан да кеше бит уйлыймы, синең клипларыңны теләп алалар дип. Реалиялар шундый, син килеп клибың, әзер клибыңны аларга контент кирәк булса да, син аларга түләргә тиешсең. Кайбер каналларга төлисең. Ничә сум менә тирәсе? Бармы ул инде билгеле санлы? Юк, анысы бар, ләкин анысы әтием төгәлрәк әйтә алам, мин әйтә алмыйм. Без хәзер интернет чорында яшибез инде бер караганда, минем мәсәлән өйдә инде 7 ел телевизор юк. Һәм мин бөтен телевизор карам. Бөтен мәгълүматны мин җыям интернеттан күрәм. Шуңа күрә интернетка салсаң, клипларыңны әлбәттә аның да уңышы булырга мөмкин. Менә нинди клибыңның, менә шу унысының караулары күбрәк саны. Зәңгәр күлмәкнең. Ничә? Мең, миллион. Миллион. Әлегә миллион түгел, мин аларны әйткәнемчә үземнең YouTube каналыма салам. Һәм күптән түгел генә менә мин поисковикта Илкәем җырын эзләдем, һәм Илкәемгә баскач минем клип беренче чыга. Һәм миңа калса безнең максатыбызга ирештек дигән сүз. Чөнки тагын бер безнең максатыбыз ул менә поисковикта нинди генә җыр эзләмәсәң, татар халык җыры Сәйдә исеме чыксын дип. Шундый безнең максат һәм киләчәктә тагын 2-нче, 3-нче альбомнар чыгарырга планнарыбыз бар. Зәңгәр 67. 67 мең. Әйе. Нинди комментарийлар калдыралар аудитория? Комментарийлар, минем YouTube'та аудитория бик төрле. Ягъни анда Төрекләр дә булырга мөмкин, казаклар да, Америкадан, Италиядән, Испаниядән, Мароккодан, гарәп әмирлекләреннән язалар. Һәм аларга шул хәтле ошый безнең җырларыбыз. Әлбәттә минем күңелемә бу рәхәтлек хиссен тудыра һәм менә шушы аудитория өчен минем YouTube аудитория өчен эшлисе килә шундый видеолар күбрәк. Юкмы шундый инде фикерең, хыялың, чыннан да сөйләшеп утыра торган видеолар эшләргә, сине җырчы буларак кына түгел, әзрәк кенә кеше буларак та белеп алсыннар өчен. Синең кебек. Юк. Мин үрнәк түгел монда, былай кызык өчен сорыйм. Чөнки чыннан да менә сиңа карыйсың, сөйкемле, матур, менә син үзең матурлык икәнен беләсең инде. Аны син беләсеңме? Белмим, син әйткәч димәк матур. Беләсең бит күзгә караганда син аңлыйсыңдыр, мин матур икән дип. Әйе. Әйтәм. Тыйнак түгел икән. Тыйнаклыкның башка ягы. Үзеңне матур итеп хис итү бит инде барбы хатын кызга ниндидер моментта. Син хатын кыз сизәсеңме үзеңне, или син әле дә кызмы?
Хатын кыз бит я женщина, кыз инде ул я девочка. Мин үземне бер 30 яшькә ни хис итәм, дөресен генә әйткәндә. Син тумыштан инде олы булып туган. Но миңа беренче кеше генә аны әйтми. Мен әйтәләр, Сәйдә, син белән сөйләшкәндә сиңа 20 яшьтә биреп булмый. Миңа хәзер 22. Ну, сиңа бер 30-лап бирерсең менә син белән сөйләшкәндә, син ничектер башкача фикерлисең, фикер йөртәсең. Нидер зурлар кебек. Күптән түгел мин синең социаль челтәреңдә җавапларыңны укыган идем. Сиңа сорау бирәләр инде синең яраткан. О, да, мин яратам ул рубриканы. Һәм мин укыйм да әйтәм, моны Сәйдә үзе язамысың? Әйтәм, мин олы яшьтә кеше язган кебек чыннан да менә фикер йөртүең. Мин ышанмый калдым кабер сорауларга җавапны укыганда. Мен әйтәм, әнисе язам икән моңа, мен әйтәм, бу Бүген Инстаграмда мин үзем алдарым җавапларын да үзем язам. Янда син бер сорауга җавап бирдең. Урыс егете белән син син яратса йөререңме дип сорау биргәннәр. Һәм анда син ике таләп куйдың. Татар телен белү таләбе һәм ислам динендә кабул итү. Анда шандир килдеме җаваплар? Ул җавабыңа ниндир комментарийлар, ниндир кайтавазлар? Килде җаваплар һәм мине күбесе поддержать итте, анысы ярый. Андый яклап язган комментарийларны истә калдырмыйсың ул күп очракта. Тискәре комментарий булганда гына. Берсе шул хәтле яклады мине. Хәтта мин аның комментариясын үземнең сторисыма куйдым, анарсын бетердем. Мин әйтә алмыйм, ни өчен мин аны бетердем, но анда бар иде шундый фразалар дип әйтим, кайсыларын ярамый интернетка чыгарырга. Ниндир дөрес булмаган сүзләр инде, әйме? Дөрес булмаган сүзләр, анарсын миңа бер гыйлемле кеше әйтте дә, мондай әйберләрне лучше чыгармаска дип мин бетердем. Нинди булсын, тәнкыйть нинди булды? Тәнкыйть? Тәнкыйть булмады. Бүтән кеше яклады. Күбесе яклады. Ну, юк, тәнкыйтьне хәтерләмим дә, мин юк булмады анда. Минемчә, хәтта миңа бер урыс язды. Так, значит, татарский язык я готов выучить, но религию менять, это, конечно, нужно там осознанное решение. Шулай дип яздым я берсе. Әйтем, дөрес яздыгыз. Һәм мин алар белән риза. Син бит бер кешедә көчләмисең. Син әйтәсең, син таләпләремне генә яздым. Кешене укырга мөмкин, чыннан да син аны менә бит аны шуга дик. Бәлки бу йолдызлык моменты да булырга мөмкин. Син йолдызланып киткәнсең дә син, име? Һәм хатерләпләр биреп утырасың. Ну, андый кеше булмады, андый язучы. Син үзеңдә сизәсеңме, менә андый булдымы синең шундый период, йолдызлык периоды, менә әзрәк кенә тотып? Йолдызлык периоды. Хәзер юк икән сизелә. Шуңа күрә бәлки булган дип, яки дип кенә алам. Мин әйтә алмыйм, дөресен әйткәндә. Хәтта Голос дети проектыннан соң, анда мин күпкә тыйнаграк идем. Кеше белән менә шулай ачык аралашу теге вакытта минем өчен нишләптер авыр иде. Хәзер алайык түгел, Аллага шөкер. Но йолдызлык хисе миндә булмады, Аллага шөкер, чөнки минем әтием, әнием шундый кешеләр. Әгәр дә булса, алар мине кайыш тотып. Юк, кайышсыз сүз белән генә. Булган име шундый мизгелләр, мәсәлән, син музыкадан туйдым, техникага чыгасым килми, бүтән музыка белән шөгыльләнмим дигән уйлар булдымы? Чөнки шуннан да иртә башлагансың. Иртә башладым. 5 яшьтән минем гастрольләр булды. Асылъяр белән башта. Мин анда аның концертында җырладым да һәм алып баручы буларак та катнаштым. Һәм анарсын 6 яшендә гастрольләргә чыктым Габделфәт абый Сафин белән. Дөресен әйткәндә, андый период минем булды. Голос дети проектыннан соң, кайдыр бәлки 15-16 яшьтә. Мин әтиәниме әйттем, так, мәктәпне бик күп калдырдым әле, мин мәктәптә укыйсы килә. Шуңа күрә мин игътибарымны күбрәк укуга юнәлттем. Әйтә башладым, бик күп гастрольләр була башлады. Концертлар көн сайын. Концертлардан бит инде арыйсың, барыбер. Шу хәтле күп
вакытыңны сарыф итәсең шул концертларга. Әйе, аңшын аңлыйм. Әйе, мин әйттем инде, ял итәсе килә. Укуымны бераз югарырак дәрәҗәгә мендерәсе килде. Шуңа күрә менә 7-нче түгел, 8-нче, 9-нчы сыйныфларны мин шул күбрәк укыдым. Аннан соң лицейга күчтем. Кайсы лицейга? Кызлар лицейына. Кызлар лицейн Татаркиме? 4-нче гимназия-интернат. Интернатта эш булдың ни син? Мин анда яшәмәдем. Мин көн сайын кайтып йөрдем. Мин үзем Дубравныйда яшим. А лицей Боруди урамында, шул Кәҗә бистәсе метро станциясендә. Баштан шул метрога барып җитәсең, аннан соң юл аша чыгасың, беренче троллейбуска утырасың да, һәм безнең лицейга беренче троллейбус кына йөри. Көн сайын шулай. Ике транспорт. Белсеңме, син буаларың булганда син аларга сөйли аласың инде. Мин сезнең вакытыгызда ике транспортка утырып мәктәпкә йөргән кеше. Әйе. Аларны үгетли аласың. Без мин кайта идем соң. Безнең лицейда бит ничек син мәсәлән 6-7 сыйныф, 6-7 дәрес укыйсың да, аннан соң синең доп дәресләр башлана. Кружоклар тигәндәме, факультатив? Факультативная математика һәм тагын 2 математика синең өстәлә. Ягъни син 6 дәрес булса, 7-нче, 8-нче дәрес бар. 7 дәрес булса, 8-нче һәм 9-нчы дәрестә син өстәлә, һәм син сәгать 6-ларда, 7-ләрдә генә кайтып җитәсең минем очракта. Кызлар белән генә уку. Бу да бит минем өчен сәер. Егетләрсез, кызлар, минемчә, нигә кирәк кызлар һәм егетләр бергә уку? Чөнки кызлар булганда егетләр тәртиплерәк, егетләр булганда кызлар үзләрен дөрес торга тырышалар. Ә монда егет факторы булмагачтын, ничек анда ул кызлар бер-берсе белән аралаша? Нинди анда булган тәнәфесләр, мәсәлән, мин аны күзәтмәдә китерә алмыйм. Тукта, кызлар булганда егетләр тәртиплерәк? Дип уйлыйм мин, ул бит инде шундый фактор, син егеткә ошыйсың килә. Трисеңме, теләмисеңме, һәм аның янында яхшырак булып күренәсең килә. Мин алай дип әйтмәс идем. Белмим инде, мәктәптә син укыдың. Икенче гимназия. Икенче гимназия, конечно. Юк, мин бит инде мондый мәктәптә дә егетләр белән дә укыдым. Аннан соң мин бит инде 10-нчы сыйныфта гына лицейга күчтем. Ягъни мин 10-нчы һәм 11-нче сыйныфларны укыдым кызлар белән. Иң мәхәббәтләр була торган мизгелләрдә син кызлар белән генә ук. Юк, минем дә башта шундый сораулар бар иде. Аннан соң укый башлагач, аңладым. Юк, кызлар белән дә укы була. Алар сиңа булышалар, ярдәм итәләр. Тәнәфесләрне, егетләр белән бәлки кызыграк күрәсең. Сугышып. Юк, мин сугышмадым. Куркып әйтәсең, юк, мин сугышмадым, уйламагыз, мин сугышмадым. Без инде ышандык. Кызлар белән ничек инде, мин хәтта хәтерләмим дә, ничек алар белән тәнәфестә үткәрә идек. Алар белән дә кызык үткәрә идек. Утыргансыздыр инде парта артында, чыкмыйча да тәнәфескә нишләргә белмичә. Юк, чыга идек. Суда yüzаласыңма, мин сине күрми түз алмыймын, син түз аласыңма. Суда yüзаласыңма, мин сине күрми түз алмыймын, син түз аласыңма. Суда yüзаласыңма, мин сине күрми түз алмыймын, син түз аласыңма. Син ничек карыйсың юрауларга? Юрауларга? Әйе, юрау. Гадание. Курыкма. Ул китап юрау. Мин үзем белән алып киләм монда китапларны. Һәм кунаклар килгән кунаклар белән без китаптан юрыйбыз. Монда 4 китап. Сибгат Хакимның шигырьләр китабы име. Ялгызлык, Габриэль Гарсия Маркес, 100 лет одиночествоның татарча варианты. Хой Такташның китабы 42-нче елгы менә таралып беткән ул инде име. Һәм Батулланың истәлектәр китабы. Кайсын сайлыйбыз беренчедән? Кайсы китап тотып юрыйбыз?
Кайсысы ши? Так. Ялгызлыкмы, батулламы, Токташмы, Сибгат Хакимме? Найда ялгызлык. Ялгызлык. Бу әсәрне белмәгән булсаң, ул әзрәк кенә авыррак, ләкин Юк, барыбер. кызганычка каршы мин белмим. Белмисеңме? Дөресен генә әйткән. Мен беләсеңме, татар телендә укый башладым. Ул шундый кызык итеп эшләнелгән. Беренчедән, урыс телендә дә укыганда диләр аны. Андагы геройларның исемнәрен истә калдыру бик авыр. Бу ниндидер Бразилия сериаллардагы кебек әллә инде безгә булган сәер булган исемнәр. Һәм бер мизгел мин кире кайтып, бу иротмысың әле, хатын-кызмысың әле дип кире кайтып искә төшергә туры килә. Хәтта шулай. Әйе. Баш бутала. Чөнки бездә бит татар телендә юк бит ул хатын-кызды сказала, сказал дигән әйбер юк. Әйтте. И бер мизгел син аның шуннан да хатын-кыз микән юк микән аңламый башлыйсың. Менә, ярар, нинди сорау бирәбез китапка? Син бармы? Нидер шәхси соравың бәлки, яки эш буенча иҗат турында булырга мөмкин соравың. Аны әйтергә кирәк булачак ул сорауны. Чөнки хәзер без юрауны ачачакбыз да, аны безнең комментариядә юраучылар аңлатып китәчәк безгә. Нәрсә әйткән китапны. Күп очракта иратлар намында булган подкастта алар ниндидер дөньяви сораулар бирәләр. Дөньяда нәрсә, менә мондай бер булырмы? Дөнья кая бара дигән сораулар, әйме? Ә кызлар килгәндә алар әлбәттә ниндидер шәхси сораулар бирәләр. Мин дә синнән ниндидер шәхси сорау көтәм. Син әйтергә куркасыңмы? Или башыңа уй килмиме? Сорау килмиме? Инде әлегә башыма бер нинди уй да килми. Нәрсә биреп була микән? Бәлки, шуннан да мәхәббәт, син йөрәгең хәзер бушмы? Яки юкмы? Так. Бу бит инде шәхси сорау. Әйе, бу шәхси сораудан куркасыңмы син? Юк, минем җавап бер. Шундый сорауларга. Нинди? Минем шәхси тормыш 700 астында. 700 астында. Димәк, Айсәйдә эшләп карыйк, уйлап карыйк. Иҗат турында бәлки ниндидер сорау бардыр. Иҗат турында. Әйдә. Мин бит бер бәйләнсәм. Бәйләнәсең син әйе. Мин сине жәлләдем, шәхси сорауларда бирер имеш. Мин сине жәлләдем шуңа күрә. Жәлләмә. Әйдә, нинди? Милли җырлар белән дөньяга танылырга мөмкинме? Яхшы сорау. Милли җырлар белән дөньяга танылырга буламы? Яхшы сорау. Әйдә, ничәнче бит һәм ничәнче юл? Хәтта шулай. Әйе. Так. Әншә бит соң монда. Мондамы? Монда 367 367. диапазонында ие. Булсын 250. Һәм юлда. Әйе, юл өстәме, астан мансында әйтсәм була. Хәзер булсын 15-нче юл өстән. Я шундый авыр сүзләр монда гел. Хәмишә Амарантаны, Амаранта, аны исеме Амаранта. Хәмишә Амарантаны уйлаудан арына алмаган иде. Димәк, мин моны юрим ничек? Мен ничек, анысы комментарийда язачаклар безгә кешеләр. Димәк, җыр белән кешенең уена, башына кирип калып, кеше аны уйланудан арынмаска мөмкин. Димәк, ничектер? Чыннан да милли җырлар белән кешенең аудиторияның күзенә, колагына кирип калырга була дигән юрау миндә. Миннән сиңа. Мин моны белгән идем. Белеп сораган. Юк, бар бит нинди милли җырларны беләбез без. Без беләбез милли җырларны. Кемнәрнекен? Популяр. Country музыка ул милли җырмы? Милли музыкамы? Американецларның җыры. Америка өчен әйе. Әйе, без аны беләбез бит. Беләбез. Әйе. Блюз мәсәлән, ул Африкадан чыккан афроамериканецлар дигән аларда, аларны да беләбез. Тагын кемнәрнекен беләбез әле без. Африка милли музыкасын беләбез, без аны кайдыр ишетеп киноларда, Черная, Ваканда навсегда, Черная пантера, анда да булды музыка, милли музыка. Әйедер. Син карамадыңмы? Марвел караган кеше. Юкмы? Мин анда фанат түгел, Марвелны. Кайбер фильмнарны гына карадым. Кем бер бәч булган. Не только. Әйе, димәк, бар бит андый үрнәкләр. Татарларга да чыгып була дигән сүз. Була һәм менә бу безнең, ягъни минем төп максатым. Миссия була инде ул синеме? Әйе. Шуңа Мәдәниятебезне популярлаштыру. Шуңа күрә дә меценат та бит инде. Шуңа ул сине күреп алып,
меценат сиңа акча берген кеше эме. Чыннан да у менә синең менә бу максатыңны сизген, бәлки сен әйтеп йөрисеңдер. Һәм әйе, миндә акча бар, анда сәләт бар, һәм максат бар. Әйдә бергә җыелышып, без моны булдырыйк дип. Ну мин бит үзем генә булдыра алмыйм андый эшне. Кем тагын кушылырга тиеш синең командаңа? Тагын калган җырчыларда дисеңме син? Әйтәсем килә финанс яктан мин үзем генә бу максатымны булдыра алмыйм. Чөнки әйткәнемчә артист тормышы ул күп чыгымнар таләп итә. Ул ротациялар таләп итә. Чөнки ничек синең турында белсеннәр, әгәр дә син социаль челтәрләрдә популяр түгел, әгәр дә синең җырларың радиода яңгырамый, монда яңгырамый, тегендә яңгырамый. Хәтта минем хәзер YouTube каналымны да билгеле кеше алып бара Кыргызстаннан. Мин анарга ай сайын долларда түләп барам. YouTube каналымны алып барсын өчен. Шуңа күрә әлбәттә кеше бер үзе генә булдыра алмый андый миссияны. Менә мин гел үрнәккә китерәм бер җырчыны. Миңа бик ошый Димаш Кудайберген. Ул минем өчен үрнәк, чөнки ул үз милләтен миңа калса дөньяга чыгара алды. Хәзер менә аның концертлар булды Төркиядә, башка илләрдә һәм Япониядә да йөри бугай. Кытай. Һәм инде аның концертларына килгәч, аның аудитория, аның тамашачы казак телендә җырлый башлый, чөнки ул үзенең концертларында казак телендә дә казак халык җырларын башкара һәм кешеләр аны белә, сүзләрен белә. Син күз алдыңа китер Кытай берәр нинди Кытай кешесе казак телендә җырлый һәм дөрес җырлый. Һәм инде шундый икенче сыйфат анарда ошый, ул бөтен интервью анардан интервью алганда ул казак телендә генә сөйләшә. Ягъни мәсәлән, ул бара белән нинди Кытай телевидениесына, анда аның белән кытайча сөйләшәләр, ә ул казакча җавап бирә. Һәм син әйтмешли бар бит инде шундый тәрҗемәче эшли, колакчыннар кияләр дә һәм алар аңлыйлар нәрсә җырчы әйтә. Менә бит. Әйе. Кая ул безнең? Без шиндә шундый үрнәк алып бәлки шулай эшләрсең. Ну, менә бит. Моның өчен кыюлык кирәк. Чөнки чыннан да синең янына утыра име, ниндидер урыс интервьюер име, и син әйтә, мин урысча җавап бирмисем, мин сезгә татарча җавап бирәчәкмен. Мин сезгә татарча гына җавап бирә алам. Хәтта әйтергә мөмкин, мин урыс телен белмим, татар телен генә беләм. Выкручивайте сами. Но син бит беләсең урыс телен. Бу шуңа күрә ниндидер авырлык та торырга мөмкин. Әлбәттә син Америкага барып, Кытайга барып, шуны татарча бирә аласың интервьюны. Рәсәйдә булдыра алмыйсың, чөнки син чыннан да байтып мин татарча гына бирәчәкмен интервью дисәң, сине зрәк кенә ярты аудиторияң аңламаска мөмкин, чөнки син теге ничә бул шулай итә, ничә бул шундый характер күрсәтеп утыра монда дип әйтергә мөмкиннәр. Ну, ярар, Татарстан бит инде ул безнең барыбер Рәсәйдә урысчада җавап бирергә мөмкин. Ләкин башка илләргә барсам, татар телендә җавап бирсәм, миңа калса, менә бу җиңү минем өчен. Әйе, моны онытмаска кирәк сиңа. Чыннан да Америкада, Кытайда интервью алсалар, искә төшерә кирәк. Шуңа күрә без менә әйткәнемчә, шул альбомнарында без бит акча өчен чыгармыйбыз. Biz менә киләчәк буыннарга ниндидер материал калдырыр өчен чыгарабыз. Хәзер менә без икенче альбом өстендә эшлибез. Безнең шул хәтле күп танылмаган татар халык җырлары. Мәсәлән, башын татар халык җыры Сәхтиян Читек, син беләсеңме ул җырны? Мин бөтенләй татар халык җырларын бик әз беләм дип уйлыйм. Менә алар шул хәтле матур һәм шул хәтле күп, һәм аларны киресенчә танытырга кирәк. Күбрәк кеше аларны белсен өчен, җырласын өчен. Менә безнең тагын бер максатларның берсе. Мин үз вакытында 16-17 яшь булганда мин йөргәнем фольклор үзәгенә дә эшләгәнем мин. Фольклор җыеп. Һәм без Нижгарда да булдык. Кай гына булмадык инде, татарлаштырган авылларда. Һәм анда нәрсәсе кызыгы, чыннан да мин бер тапкыр да ишетмәгән татар халык җырларын җырлыйлар ялар. Чөнки һәрбер регионның үз татар халык җыры бар. Һәм сезнең белән бер рәттән эшли торган тагын берничә төркемне беләм. Алар да татар халык җырларын җыеп биреп, аларны да яздырырга тырышалар. Һәм аларның да менә максатлары интернетка салу. Сокланып калсын өчен. Һәм бу сокландыра, бу бит энтузиазм дигән сүз. Акчага эшләмәй өчен син энтузиазм белән генә эшлисең. Һәм мин гел менә кайдыр йөргәндә, кайдыр барганда мәйтәм,
өзім де ақшаға эшләмей торган кеше, мен татар халкы өчен булса, мен акчаны соңгы менә урында ул минем. Сорамыйм да, мен белмим дә. Андый кешеләр әз дип уйлыйдыр мен элек. Мен дип каясың ул энтузиастлар. Ничәп андый кешеләр юк, ничәп андый менә син дә шулай сөйеп утыргачты, мен сөйнәм, әлбәттә, ләкин аңлашыла ки, акчасыз булдырып булмый. Әлбәттә. Әйе, акча кирәк. Акча мен сен тыйнаклыгым шуңа көчле акча буенча име. Мен әлләнчә кеше миңа акча бирергә тиеш. Әлләнчә кеше миңа зарплата бирергә тиеш. Мен аны сорый да алмыйм. Мен Айсуда танышларымдай яз инде, бер җөмлә бит ул. Юк, мен сорамыйм. Аш булырга мөмкин. Җәя йөрергә мөмкин акча булмаганга күрә име. Ләкин мин кешедән акча сорарга менә уялам. Үзем эшләгән акча бит ул. Мен бирергә тиеш акчаны таләп итә алмыйм. Шуңа күрә моның белән нидер эшләргә кирәк бу момент белән, чөнки хәзерге дөньяда күп әйберләрне барыбер акча белән генә эшләп була. Анысы билгеле. Анысы дөрес, шуңа күрә Аллага шөкер, бүгенге көндә минем үземнең сайтым бар. Сайтта бар шундый юнәлеш, донатлар дигән. Donation. Donation. Әйе. Садака булмый инде. Нәрсә була микән ул татарча? Пожертвование инде ул. Әйе. Пожертвование да. Рәхмәт, акчалата рәхмәт әйтү. Әйе, әгәр дә кешедә бар икән акча, ул җибәрә ала, шул донатлар кебек җибәрә ала. Һәм инде без ул акчаны безнең киләчәк проектларга тотарбыз. Мәсәлән, шул хәзер безнең икенче альбом әзер булачак, шушы уҗырга клип төшерергә кирәк. Шундый рәхмәт мин кабул итә алам, мәсәлән, үзем. Барыбер әйтергә дә авыррак име, менә бу җөмләне теге, чөнки бер караганда бит инде бернинди авырлыгы юк, алар бит инде синнән акчаны алардан тартып алмыйсың, урламыйсың. Ләкин моны әйтү, минем сайтым бар, анда сайтка керсәгез, donation дигән кнопка, donat дигән кнопка бар, шул donat кнопкасына бассагыз, миңа акча җибәрә аласыз дип әйтү. Ничек үзеңнең узырга кирәк име, зрәк кенә менә Бүтәнчә булмый Ләйлә. Мин хәзер үземнең YouTube'тагы видео астында да шул сылтаманы калдырам. Вот если вы хотите поддержать татарскую культуру, welcome, милости просим. Сораган кешегә, сен сораган кешегә бирелә диләр бит инде, сорамасаң кеше белмәй дә калдырга мөмкин. Син бит аны үзең өчен тотмыйсың. Син аны барыбер киләчәк масштаблы проектлар өчен тотасың. Кайнатма.